Шулай ук Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Инна Аллаха тааля харрама алейкум хукукал уммахати ва вадал банати ва манган ва хад ва кариха лакум кила ва кал ва касрата суал ва идаатал мал". Шыннакта Аллах субханаху ва тааля сизгә әниләргә буйсынмауны. Кыз балаларны үтерүне

Аллах дигән нәрсенә әмер итә икән, бу сырауда монда буйсыну юк. Монда буйсыну юк. кыз балаларны үтереуне, ягъни Илек белгән оша араб қабиләләре исламга кадәр ислам килгәнче үзләренең кыз балаларын тирелей җиргә күмеп үтереләр иде. Тирелей җиргә күмеп

мәгънәсез, ягъни әле бу хәлнең булам булмый буламы булмыймы билгеле түгел. Ягъни актуаль булмаган сораулар бирү. Актуаль бу мөмкиндә актуаль булмаган сораулар бирү. Һәм инде идаатәл-мал кирәкмәскә мал сарыф иту, ягъни Аллаһ дигән нәрсәгә. Аллаһ дигән нәрсәгә харамга малны сарыф иту.